Гади генә кулдан ясалган теплицада да мул итеп кыяр помидор үстереп була икән. Василий Емелькин теплицасына кергәч, моңа тагын бер кат инанасың. Ун суты җирдә моннан 5 ел элек уллары, оныклары ярдәмендә төзегән уланы. Емелькиннар быелның беренче уңышын җыяда башлаган. Беренче яфрак күренә башлау белән алар мыекчалар җибәрә. Менә шуларны кисеп барырга кирәк. Булай эшләү яшелчәгә тизрәк үсәргә һәм өлгерергә мөмкинлек бирә. Помидорны утырттык 15 декабрьдә, январьда утырдык кыярлар. Помидорлар безнең 2 сортта, ралли, розовыйлары бар, кызыл төстәгесе. 15 январьларда утырдык кыярларны, алар 2 сортта, кураж һәм раис. Шуннан соң бер айдан соң кыярларны без күчереп утырттык. Зур уңыш алыр өчен күп көч куярга туры килә. Василий Матвеевичка оныгы, аның тормыш иптәше ярдәм итә. Яшелчәләр тигез үссен өчен тиешле температураны, дымлылыкны сакларга кирәк. Һәр көнне артык ботакчыкларын кисеп алырга, өскә үрмәләп үссен өчен мыекчаларын бәйләп торырга. Эш җиңелләрдән түгел, көн сайын һәр үсентене куллары аша үткәрә Емелькиннар. Теплица эше бик авыр инде ул. Беренче елларда шиләтләп су сибә иде, хәзер инде алай нитмибез. Хәзер үзебезнең технологияләрне чигәйтем, капельный полив тоташтырдык, җиңеләйттек эшне. Теплицаның шактый өлешен помидор үсентеләре алып тора, алары май бәйрәменә өлгерәчәк. Емелькиннар табыш артыннан кумый, иң мөһиме тәмле, сыйфатлы булсын. Шуңа да ашлама кулланмыйлар, барысы да табигый. Удобрение химическое, но никакой. Бернинди химик ашлама кулланмыйбыз, бары көл һәм тирес кенә. Хуҗалар менә шушылай кискән мыекчаларны да әрәм итмиләр, хуҗалыктагы сарыкларга ашаталар. Ә инде Емелькиннар белдергәнчә, өлгергән помидорларны исә 1 майда нурлатлар авыз итә алачак. Теплицада кыяр помидор гына түгел, бурыч та өлгереп килә. Суган кыягы, укроп, петрушканы авыл халкы гына түгел, нурлатлар да яратып ала. Үзебез нурлатлыкны шуның өчен генә алабыз, без привознойларны бик яратып тормыйбыз. Шул кадәр яхшы, шул кадәр сочный, яктык тәмле, шуның өчен алабыз. Аларның кыярлары, помидорлары постоянно свежий, үзләренеке, чисто продукт, химия үстермәгән. Шуның өчен постоянно алардан алабыз. Урта Камышлы авылының аксакалы Василий Емелькин кебек 9-нчы дистәне ваклаганда да күңелгә охшаган эш белән шөгыльләнергә була. Эшне яратырга кирәк дип, тикмәгә генә әйтми аксакал.